Сәлам дуслар, бүген 26 апрель, демәк татар җәмгыяте бик күп атналар буе шаулаган зур кастинг килеп җиткән. Без бүген Сафар отельдә, инде күп җирләрдән бүген безнең конкурсантларыбыз җыелалар, алар үзләрен юмор буенча, алып бару буенча һәм инде җыр өлкәсендә сынап караячаклар һәм әлбәттә жюрилар аларга үзләренең бәяләрен биреп, кемнәр үтәчәк, шуны билгеләячәкләр. Эфирда шоу-биз тапшыруы һәм аның алып баручысы мин, Ирек Фатыйхов. Менә хөрмәтле дуслар, без аут-холлның эченә уздык. Әгәр дә игътибар итсәгез, безнең кеше шактый күп. Әле агылганнан агылалар. Без сорап чыккан идек. Якынча 500 кеше килде, хөрмәтле дуслар, безнең бүгенге кастингка. Һәм инде алар арасында безнең республика, Татарстан Республикасыннан гына түгел, әчит регионнардан килүчеләр дә шактый күп. Алар үзләрен алып бару, юмор һәм җыр өлкәсендә сынап карыйсылар килә. Шуның өчен әйдәгез әле, без алардан сораштыру уздырып алыйк. Хәерле көннәр, исәннәрмез. Исемегез ничек була? Илнар. Илнар, кайсы яктан килдегез? Мөслим районынан Ташлар авылы. Мөслим районы бик яхшы. Сез җыр буенчамы, юмор буенча үзегез җыр буенча яхшы. Нинди җырлар җырлыйсыз? Җырлар күп инде. Менә хәзерге эстрадада безнең инде кастинг аркылы чыккан җырчылар арасыннан яраткан бер җырчыгыз бармы? Раязны яратам. Раязны яратам. Зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Исәнмесез, менә сез ерактан ук үзегезнең шундый матур стиль белән күзлекләр җәлеп итеп торасыз. Исемегез ничек? Минем исемем Рамил, исәнмесез? Рамил, кайсы яклардан килдегез? Мин Ульяновск шәһәреннән, ләкин мин монда Казанда. Казанда яхшы. Нинди жанрда үзегезне сынап карарга уйлыйсыз? Мин төрле жанрлардагы җырларда җырлыйм. Иң мөһиме минем өчен татар халык җырлар. Минем өчен бик кадерле, шуңа күрә мин аларны бил җырларга. Яхшы, бүгенге конкурста нинди җырлар сайладыгыз? Бүгенге конкурста беренче җыр татар халык җыры. Нәрсә дип атала? Хуш авылым. Икенчесе мин гарәпчә җырлыйсым килә. Ләкин, минемчә ул бик яхшы җыр. Шуның өчен мин аны җырлыйсым килә. الأرتدى قد السماء وقلب فتيا بدك بيت ينكي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي Рамил, бик зур рәхмәт. Сезнең бармы берәр эстрадный попсовый җыр? Tanıp aldık söyleşmek bu matur tanlarda Nisili tibrele basılı kıştallarda Dağlaşı sandıgaş sırlarım küliş Bul benim hislerini üzülürüp siliş Бик зур рәхмәт. Нинди жанрда үзегезне сынап карарга уйлыйсыз бүгенге кастингта? Мин үземне сынап карарга уйладым. Җыр буенча инде үземнең. Яхшы, ничә яшьтән бирле җырлыйсыз инде алсу? Мин 18 яшьтән бирле җырлыйм. Казанда бер җирдә укыйсызмы вокал? Вокал дәресләрен кемнәрдән алдыгыз? Венера Хатовның классында укыйм инде. Шул. Нинди җырлар башкарырга уйлыйсыз бүгенге кастингта? Татар халык җыры һәм Татар халык җыры нинди җыр? Нинди җыр? Нәрсә? Су буенда. Үзегезнең җыр? Туган якка багышланган җыр булачак. Зур рәхмәт, уңышлар сезгә алсу. Тутырыгыз. Хәерле көн, исәнмесез? Исемегез? Булат. Булат, каян килдегез? Әлмәт шәһәреннән килеп җиттек. Нишләргә уйлыйсыз бүгенге кастингта? Нәрсә кушлар, шуны эшлибез инде. Димәк, сез җыр, юмор алып бару, бөтенесеннән дә булдырасыз, шулай бит? Әйе, кушталар эшлибез. Яхшы, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Нинди җырлар башкарырга уйлыйсыз? Или алып бару жанрындамы сез? Алып бару жанрында. Алып бару. Нәрсәләр әзерләп килдегез? Бер нәрсә эзләмәдем. Бер нәрсә эзләмәдем. Импровизация. Яхшы, уңышлар сезгә.
Әдилә сез светофор кебек ерактан үзегезгә җәлеп итеп торасыз. Сезгә мөгаен мондай киемнәр кигәннән соң җырлап тормасаң да буладыр. Сез җыр буенчамы әллә алып бару? Буенча җыр буенча. Яхшы, кайлардан килдегез? Казан. Казаннан. Нинди җырлар әзерләдегез бүгенге кастингка? Кастинг гомер агышларым һәм кышкы шияхәне. Яхшы, менә сез нәрсәдер асып та торгасыз бу. Скрипка. Бу скрипка, әллә сез скрипкада уйнап җырлыйсызмы или просто тотып торыргамы? Юк, мен скрипка белән уйныйм. Яхшы, уңышлар сезгә. Скрипка кылларыгыз өзелмичә матур итеп уйнасын. Рәхмәт. Исемегез ничек була? Резидә. Резида кайсы яклардан килдегез? Башкортстаннан. Башкортстан, субханалла, безнең Башкортстанда җырчылар бик күп. Монда Башкортстаннан килгән җырчылар тоже бик күп. Әйтегез әле, нинди җыр әзерләдегез? Душамы һәм үзем язган җыр без бәхетле дип. Әле сез җырчы гына түгел, димәк композитор да. Менә иртә белән сәгать 10-да җырлавы ничек ул? Тавышлар ачылып беткәнме әле? Ну, мен саат 5-тән торып, уже распеваться иттем, тавышны ачырга тырыштым инде. Аңлашылды, зур уңышлар сезгә. Рәхмәт зур итеп. Исәмсез хәерле иртәләр, исемегез ничек була? Сәлемсез, исемем Земфира була. Земфира, кайсы яклардан килдегез? Мин Башкортстан ягыннан. Үзегезне нинди өлкәдә санап карарга уйлыйсыз бүгенге кастингта? Менә сезнең кебек алып баручы булырмын дип өметләнәм инде. Алайса безгә конкуренция арта. Шулай. Яхшы, әгәр дә узсагыз, кайсы тапшыруны алып барасыгыз килә? Белмим инде бердә музыкаль каймак, бәлки топ клиптер. Киттек, дуслар. Şılıq sözlər, hisslər bilən Yürək dolu bugün Benim ışın il kaderli Senin şistan gele Yaratandı abatlıyım Kalın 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 Yaşatana yaşatana Senin sabır canlı Yaratandı abatlıyım Kalın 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 Yaşatana yaşatana Senin sabır canlı Рәхмәт. Рәхмәт. Безнең анкеталар тутырылган, жюри әгъзалары, организаторлар әзер, һәм инде конкурсантлар безнең уза, төп конкурс узачак залга. Әйдәгез алар артыннан. Дуслар, менә без кастингның төп залында күргәнегезчә инде монда алма төшергә дә урын юк. Конкурсантлар берсе артыннан берсе үзләренең чыгышларын көтәләр. Әйтегез әле, аларны тыңлыйк. Эфирда музыкаль коймак хит парады. Һәм мин аның алып баручысы Гөлназ Сәфәрова. Мин шулай сөйлим да. 4-нче урында Әлфинә апа Әсгамова. Ул ятныкка була алмый, ул минем өчен туган. Урламасын аны миннән, калдырчы төнгә урам, калдырчы төнгә урам. Беренче урынны яулап ала Зәйнәп Фәрхетдинова. Kar bulsam karalmam, buz bulsam buzulmam. Bilmemde kardaymam, yanımda sen bulsam. Слухам бегәйбәт. Илмира, менә мин читтән генә карап тордым. Хәтта жюри әгъзалары да бик каты итеп сезгә алкышладылар. Ничек итеп тамашачыны шулай карата алдыгыз үзегезгә? Бәләкәйдән үк инде ничек әйтергә җырлыйм, пародиялар хәтшак итә идем. И килеп чыккандыр инде шулай. Бит менә жюри әгъзалары арасында Зәйнәп Фәрхетдинова үзе утыра. Ул ничек кабул итте моны? Аңа бик ошады бугай, менә минем каравымча бик алкышлады ул мине. Яхшы, тагын сезнең репертуарыгызда кемнәргә пародиялар бар? Тагын безнең репертуарда Гүзәл Уразова, Габделфәт Сафин һәм Айдар Галимов. Иратларында пародировать итәсез, шулай бит?
менә инде без сәхнә кырыена килеп бастык. Әгәр дә игътибар итеп карасагыз, минем артымда жюри әгъзалары конкурсантларның матур итеп җырлауларын моңланып тыңлап утыралар. Әйтегез әле, без дә аларны тыңлыйк. Айдар, әйтәле менә инде берничә алып баручыларны карап өлгердегез. Бармы араларында талантлылар? Ничек дип әйтергә кирәк? Ирек менә карап утырабыз, шай бит инде әле башланып кына китте, барысы да алдадыр. Ләкин инде алып баручыларны күбрәк Айваз Садыров карап тора. Мин дә игътибар итәм, ничектер алып баручылар кешедә күп, ничектер фигурада бар, бөтен йөздә бар, матурлык та бар. Дикси җитеп бетмәй азгына, һәм инде азгына каушау бар. Менә шуларны югалтсалар, бәлки нәрсәләр килеп та чыгар. Аннан соң инде теге определенный әсәр килеп, жюриның йөрәгенә кирип китеп булмый. Нәрсәдер уйлап чыгарып, хәзерге заманда бит импровизация көчле булар ди. Шуңа шул импровизация рәвешен инде бер матурлык күрсәтсәләр, тагын да шәп булар ди. Һәм шуны әйтеп китәсе килә, команда теге элеккеге заманда инде булган юморны менә күрсәтеп киттеләр кызлар, ничектер шундый шыкырдап торган мишар кызлары муша ташыннан тартып алганнар, шуны пародировать итәләр. Уйласаң бит бу тормыштан көлә торган әйбер бик күп. Менә шул урында булганны күрсәтсәләр, миңа калса күчсез барысы да шәп булар иде. Tutma eşini de sırrını Tonlarımın iplettine Birge buslar sile sırrını Sile, sile, sile yaşırma Şu şarkıda şiir bulma Sigenim dilden şırgın Hayırlı günler, исәннәр без менә бик матур костюмнар, бабочкалар белән басып торасыз. Исемегез ничек? Зарипов Динар булам. Динар әйтәле менә күп кешеләр монда бит майкалар гына киеп тә җырлаучылар бар. Син ничек менә шундый образ сайладың? Ну, артист кеше әйбәт нитәргә тиеш инде ул. Күренергә тиеш, шуңа күрә костюмнар белән әйбәтләп матур итеп киенеп килдек. Яхшы, ә син нинди җыр башкарырга уйлыйсың бүген? Мин Рәсим Низамовның Карлы Миләш җырын башкарам. Уңышлар сиңа, Динар. Рәхмәт. Arsuları şunlar indi yazlı şaşıp yarsuları Aktı bizden kar üstünde kalgan izler Aktı yılla bikev birge salgan izler Sidğımı Sinminem savaşlarım Sinminem şatlık ilem Yuhaldı da başlarım Sinminem savaşlarım Рәхмәт. Инде катнашучыларга, конкурсантларга нинди теләкләр әйтә аласыз? Анарда оригиналь булыгыз. Бер курыкмагыз, бер нәрсәдән дә ялмаска кирәк. Иң мөһиме шул. Әгәр дә хәзерге вакытта ялып каласыз икән, соңыннан икенче шанс булмаска мөмкин. Һәм кастингка килүнең гомумән нәрсә әйтәле мин Мәгънәсе. Молодец, нәкъ шул. Инде хөрмәтле дуслар, сәхнәгә чыга Урыс эстрадасыннан Момей Троль. Каршылыгыз. Бабас! Открываешь глаза, глаз! Зубы выживаешь, как мастер хлебоса. Больше, чем спасла здорово, далеко
Рәхмәт, молодец. Бяшса за жизнь. Шикарно, бик зур рәхмәт. Шуның белән безнең зур кастинг ахырына якынлашты. Әгәр дә инде сез безнең эстрадада яңа җырчылар, алып баручылар, юмор осталары күрсәгез, бер дә аптырап калмагыз. Алар зур кастингта җиңеп чыккан булачак йолдызлар. Инде сез, хөрмәтле дуслар, ниндидер сәбәпләр аркасында үзегезне бу ел сынап карый алмагансыз икән, борчылмагыз. Әле киләсе елларга да кастинг булачак. Шуның өчен үзегезнең материалларыгызны әзерли торыгыз. Эфирда шоу-биз тапшыруы иде. Һәм аның алып баручысы мин Ирек Фатыйхов. Сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булышам.